Татарстан Республикасы Дәүләт җыр һәм бию ансамбле бөтен дөнья буенча концертлар белән чыгыш ясый. Ул үз тамашачыларын татар халкының мәдәни мирасы белән генә таныштырып калмый. Коллективның репертуары башка милләтләрнең иҗаты белән баетыла. Бу концертта артистлар башкаруында дөнья халыклары җырлары һәм музыкасы яңгырады. Тамашачылар шулай ук аларның биюләрендә матур һәм экзотик костюмнарында күрә алдылар. Залда нигездә укучылар. Алар Аргентин көтүчеләренең виртуоз биюен дә, Субботей исемле рус биюен дә бәяләделәр. Хороший, красивый, мне очень нравится, как красиво поют, танцуют. Мне очень нравится этот концерт, здесь есть разные народные танцы, очень интересно. Предложила зауч сходить в концерт, я не отказалась, так как мне нравятся народные танцы. Укучылар концертны Пушкин картасы проекты ярдәмендә, Надеждина авылы халкы президент программасы ярдәмендә карый алды. Анда концерт кич белән яңа мәдәният йортында узды. У нас еще есть очень хорошая вторая программа, это президентская программа. Мы выступаем там, где открыты новые дома культуры, или открыты они по реконструкции. Сейчас их по нашей республике очень много. И мы стараемся, конечно же, радовать зрителей и этих населенных пунктов, где открыты новые дома культуры. Коллектив гастроль меридианнарында дигән концерт программасын республиканың башка авылларында да тәкъдим итәчәк.